башчылар, Исән Мәришат, сені 5 жыл көрген өйді. Әлбәттә, шақыруың үшін бүкіл рахмет. Мен сенің шақыруың алғаш бик сөйіндім, һәм бик тіләп бұл кішіге келдім. Әлбәттә, ол шақыру ертерек болса да мен келе едім. Әмма ләкин, Құдай Тәғәлә өзі көп нәрсәләр әдли. Хәзер бик матур шөр кичерә безнең мөселманнар. Изге Рамазан айы бара. Изге Рамазан айында bir-birini гафу итү, дуслашу бик тә сәваплы гамәл ди. Шулай бит? Менә хәзер бик матур популяр җырладым. Минем бик матур җырларым дип, bütün җырларны җырлыйсы килә дип, мин хәтта монда бераз уйлап та куйдым. Килеп тагында бик матур җырларым бар. Ак яулыклы әбиләр нинди матур җыры бит. Синнән башканы, сен шул кадәр үтрәндергеч дәрәҗәдә җырлый идең. Тулган айым, шедевр. Тагын ишадың нинди җыр ишетмәдегез? Әлбәттә, атыңлач сандугач та бар безнең. Әлбәттә, бу җырлар безнең архивта ятырга тиеш түгел. Ул бик зур гаделсезлек тә, ул бик матур җырлар. Аларны халык ишетергә хаклы. Һәм алар Ришат халыкка чыгарды. Алар Ришат башкаруында кабатланмас яңгыраш тапты. Һәм мин уйлыйм, киләчәктә дә ул җырлар Ришат Тукватуллинның репертуарын бизәргә тиеш. Шулай бит? Рәхәтләнеп җырлар Ришат. Ул җырлар синеке. Бүгеннән башлап барысы синеке. Bizim kendimiz rahatları var. Bu sözlerine resmi rəvişdə bir getiririz. Senin konsertin bir uçta bara, min sözünü bitiram. Mine seni zorlap bilgen için, bilgen, hem bu men seni yaratkan, bizden şundi Rişat Tufatullин'imizni Vakapa Festivalinin gururluğu bolgan, Rişat'ını her daim yaratkan, bu galicenat tamaşaçıga min başlarımını tübeniyip rahmet eytem. Bik zor rahmet. Rişat Tufatullin bilen biz 4 yıl işledik. 11-15 yıllar bulay. Hem min ana bugün bütün cevaplık bilen eytalam. Rişat Tufatullin Vakapa Festivalin üstürüge bik zor ilişkirtti. Bik zor rahmet sina. Hem bizden bik köp konsertlarımız bula. 17 mayda da bizden bik zor beyramimiz, gala konsertimiz. Anda bizden bik matur җырчылар катнаша. Әмма алар арасында Ришат Тукватуллинны да күрәсе килә. Шулай бит. Без сине Ришатны чакырабыз. Рәхим ит безнең концертка. Бәйрәмең котлы булсын. Сиңа киләчәктә тагын да зурдан-зур уңышлар. Sizle kaldım ben. Ничек әйтәләр әле? Сабырлыкның төбе сары алтын диләрме? Вот. Монда күп сүз кирәкми, хөрмәтле тамашачылар, шушы урында. Әйтәсем килә, сез барыгыз да шаһит. Бүтән күңелдә булган bir tosh дип әйтегендә, күңелне борчыган bir мәсьәлә шушы җырларга килгәндә, шушы күңелне борчымасын өчен, шулай бу проблема шишелү, уңай шишелүгә мин бик шатмын. Быелны ураза тоткан идем. Бәлки шуларда. Әйтәсем килә, Рифат Ахметов, сез бу җырларны миңа түгел, сез бу җырларны халыкка кайтардыгыз кирәк. Һәм Әлбәттә, хөрмәтле тамашачылар, шушы җырларым сезнең күңелегездә, сезнең колакларыгызда яңгыраса иде. Һәм инде киләчәк буынга да шушы җырларым җиксә, мин бик шат булыр идем. Рәхмәт сезгә, Рифат Ахметович. Тыңлашсам да башка җырларга ярыйдыр бит инде. Киләме, Алла ярса. Исән булыйк. Рәхмәт.
Тыңдашы сатуашны бүгін жаңлама қадырыз болмаса жібер. Оғышлар. Рахмат, Рибат Ахмет. Hazır üst sözü bilen, original sözleri bilen jırlaymiz. Hürmetli arkadaşlar, oynayamiz birgeler.